Беренче тапкыр 2005 елны килдем. Казанның 1000 еллыгына. Екатеринбург шулай продвинутый шәһәр диләр, алга киткән шәһәр. Бик күңелле, бик яхшы шәһәр. Һаман да анда суыграк, анда Урал климаты. Һәм анда Казан юк, анда Татарстан юк, анда татарлар алайык мондагы шикелле күп түгел. Анда сусап яшәгәнегез татарларга. Анда бер булды. Шуңа күрә без дуслар белән 2007 елны татар яшьләре оешмасын оештырдык. Яшен исемле татар яшьләре оешмасы. Күп Казанга йөрдек, татар яшьләре көннәре, татар форумы, башка чараларга делегатларны җибәрдек, үзебез йөрдек. Шул инде в некоторой степени воспитало нас татар рухында. Шул Казанда оеш булганга күрә Казанны яраттык һәм 2009 елны монда күчәргә булдык. Син анда өйләнгәнеңме менә күчкәндә? Син иптәшеңне монда Казанда эшләптеңме? Бик кызык тарих булды ул. Минем иптәшем минем белән бергә бер институтта укыды, бер группада укыды, бәлки 4 ел артта. Уральская государственная юридическая академия, институт юстиции. Башта 15-нче төркемдә, аннан 13-нче төркемдә. Ул да башта 15-нче төркемдә, шул ук институтта, шул ук академиядә, шул ук парталарда укыды, шул ук укытучыларда укыды инде. Иң кызыгы, мин аның белән таныштым Казанга күчкәч. Бер вакыт килгәнем Екатеринбургка эшләр буенча һәм шунда таныштым инде. Монда күчүгә эш башлаганмы, үзеңнең эшеңне менә бу юридик фирманың ичендә? Юк. Монда күчкәч башка җирдә эшли идем. Төрле җирләрдә эшләп алдым инде. Юрист булдым. Юрист булдым. Мәктәптә укыттым. Менә абыйлар белән киңәшләшкәч, ашыга булдык. Башта ачтык Әлмәттә. Әлмәттә. Әлмәтнең базарын карадык, юридик базарын. Һәм күрдек инде андай услугалар әзрәк. Әлмәт ул бай шәһәр. Кеше дә күп анда, кешенең акчасы да бар. Шуңа күрә Әлмәттә ачылырга булдык. Уңышлы эшләп киттегез инде, нәме? Параллель эшли башладык. Әлмәттә дә, Казанда да. Әлмәттә бүген дә эшләячәк коллегалар. Синең кешеләрең. Коллегалар әле бүген дә эшли алалар. Шәхси эшмәкәр шикелле теркәлдем. Әлмәттә ачканда ук. Аннан соң әкренләп урын эзли башладык Казанда. Иң беренче Дзержинский урамында офис таптык. Аренда бәяләре күпме хәзер офистан? Анда күп түгел иде, без 6000 тирәсе түли идек, 6-7 мең тирәсе. Моцно әйтә алмыйм. Ул ничек соң менә 10 белән 20 арасында хәзер үзәктәге шул дия. Үсә башлагачтан сыймый башладык ул бәләкәй генә офиска. Менә монда күчтек инде. Монда эшләү урыны һаманда үсергә дип торабыз. Ничек тәвәккәлләдең син? Чөнки бит күп кенә татар яшьләре шулай беренче адымны ясарга курка. Эшеңне башларга, ниндидер фирмада булырга, ниндидер зур компания эшендә булырга ярата. Газпромда име? Газпромда Татарстан Татнефтьтә җитәрлек башкасы да. Ансы шулай, Татнефтька керер өчен бик биек утыра торган туган кирәк. Андый туган булмады, Татнефтькә керә алмадык. Шуңа күрә үз эшне башларга булдык. Булар булышты, радиковый булышты, рейлевый булышты, аларга бик зур рәхмәт. Куркыныч иде, чыннан да бик куркыныч иде. Башларга аны башладык, әкренләп эшли башладык. Клиентлар килә башлады. Бәләкәй генә услугаларга ясыйсың, әйбәт ясыйсың икән, алар тагын киләләр. Безнең эштә иң мөһиме сервис. Әйбәт сервис ясыйсың икән, әйбәт аларның проблемаларын чишәсең икән, клиент синеке. Нинди проблемалар? Брачно-семейные, жилищные, комиссиялар, автодорожные. 99% эшләр җиңәбез. Закон белән генә барып җиңеп буламы соң ул бит гаҗәпләнә бит инде. Взятка бирергә кирәк. Авыр сорау минем өчен. Һаманда нәрсә дип әйтим. Үзем бер кашан да взятка биргәнем юк. Бер кашан да. Һаманда взяткасыз да күпчелек эшләрне җиңеп була.
кеше курка, менә взяткасыз җиңеп булмый дип, анда тугансыз җиңеп булмый дип, зря куркалар. Җиңеп була, чөнки судьяларның эшләре бик күп. Һәр эш өчен аларга шалтыратмыйлар. Һәр эш өчен аларга взятка бирмиләр. Дип уйлыйм инде. Әлбәттә кеше судка кадәр барырга курка, судка бирергә курка. Шулай шул, куркалар шул. Бик зря куркалар. Безгә килсеннәр, без аларга булышабыз. Аларга судка бармасалар да ярый. Үзебез бөтен эшне эшли алабыз. Менә син татарча сөйләшәсең, судларда, мәхкәмәләрдә татарча сөйләшәләрме, аңлыйлармы анда? Бу мәсьәлә белән туры килгән бармы? Чынлап әйткәндә, бер качан да Теллек бит бер караганда бит. Шулай, ансы шулай. Команда бер вакытта да ишеткәнем юк. Менә Казанда бөтен вакытта судларда сөйләшәләр русча. Хәзер вакытта үз эшеңне ачыр өчен алай акча да күп кирәк түгел. Туганда кирәк түгел. Идея һәм яраткан бер юнәлеш кирәк. Шулай булып чыга. Минем әти водитель булып эшли, әни медсестра булып эшли, хукуклар нәселдә юк. Бар инде, но ярак туганнар. Алай якын туганнар арасында хукуклар юк. Үз фикер буенча, үз теләгем буенча шунда укырга киттем. Бик Аллага шөкер бик яхшы уку йорты булды. Синең иптәшең ялгышмасам шулай хукук белгече түгелме? Ул да хукук белгече, Аллага шөкер. Милли темаларга кемдер якларга туры килмәдеме? Әле юк. Мөнәҗәгать итсәләр, сезгә менә шул темалар буенча да. Әлбәттә, ул бит безнең эш. Юристлар эшләрен гаиләгә дә алып кайта дип әйтәләр. Бу эшне шулаймы? Ягъни менә синең эш монда гына бетсә, син чын юрист булмыйсың, чын адвокат булмыйсың. Син аңа яшәргә тиеш көн саен. Ансы шулай, чөнки Аллага шөкер, тормыш иптәш тә юрист һәм мин сөйләгән тарихлар, мин сөйләгән әйберләр аңа бик тә кызык. Күчеп килгәнгә бер дә үкенмисең. Мин үкенмим, чөнки Аллага шөкер, үзем теләдем шуны. Аллага шөкер, туганнар монда бар. Естественно, авыр булды инде. Мин нәрсә дип әйтәм? Беренче 3 ай авыр, икенче 3 ай аннан да авыррак. Шул 6 айны яши алсаң, калдың дигән сүз инде. Килегез, яшәп карагыз. Шул икән. Монда яшәргә алай җиңел түгел, монда особый менталитет, казанский менталитет. Кунак итеп килгәндә, Казан ул бик матур, ул яшәгәндә монда Казан гел икенче.